Bizim babaylar kelgende 9 году Томского. O Столыпин бағытында күрәсен пойдет дегенләрінде. Столыпин реформасы нәтижесінде ұйышқан ауыл бұл. Сібірні яулау, яғни халықның бірілішін шында көшіру татарларға да қағылмай қалмай. Рәшид Шахабиевқа бүгін инде 92 яш. Ул бу авылның ничек ұйышуын бабаларынан ишетеп яхшы хәтерләй. Өмір бойы әлеге авылда яшәгән. Жыл сайын аслык, кеше халық көп, Сібірдә жер көп, пожалуйста. А население Столыпин бағытында, давай подниматься, Сібірден көтере керек. Келелер. Бәхетле тормыш ізеп. Бабай біздің дайыр көзге бақта мұра жерлері қойы әйбеттірек жер, онда қолдарға енді. Бұл Туниске ұшаған. Көтада әлки ауылынан. Буинский район. Семьясын сразу алып келе Тунискеға. Туниске ол вақытта Туниске мұнда кабинетті жерлермен губернатор. Туниске мұнда жер беріп ол вақытта ері балаларға бергеннен. Олар ері бала болған, sonra барына. Авыл 1909 елда ұйыша, мұнда Татарстанның бүгінгі Буа районының Сарсаз һәм Әлки авылларынан көшіп отырған татарлар келген деп барыла. Ұзақ бәхәсләрдән соң авыл исемен қушқаннар. Қалманда қалды жыламында, ауылның есемі жоқ. Енді собрание сығар, кәмінің көбірек. Не, осы. Састауындық бірәк көбірек бұлайынды. Иначе әлке ол болған бұлар. 1926 елда биредә 73 хуҗалык булган, анда 382 кеше яшәгән. Нигездә авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгәннәр. Тук яшәгән авыл Бөек Ватан сугышы вакытында авырлыклар кичерә. Дүрдебезлектә сугышта башланды. Сугышта бик күп кешеләрне алдылар. Бәлки авылдан 90-га якын кешеләрне алдылар. Авылда калды. Атлар, әбиләр, кызгадан атларын алдылар. Бер полуторка бар иде машина, аны алып киттеләр, шофер белән. Нәрсә эшләр хәзер монда бит. Шәшәргә кирәк, нитәргә атлар да юк. Хәзер сыерларны өйрәтергә, үгезләрне җигәргә. Сырга согарга. Шулай итеп сыра башлады. Соңгы җан исәп мәгълүматлары буенча Сарсазда 476 кеше яши. Юрга шәһәре янына якын булу сәбәпле башка милләт вәкилләре дә авылга килеп утырган. Хәзер халыкның 60% гына татарлар. Заманында биредә татар мәктәбе, балалар бакчасы булса, бүген авылда бердән-бер төп үзәк дип мәчетне атарга була. Тырышып барабыз инде, тырышабыз. Татар булырга тырышабыз, дин юлына басабыз. Шундый вакыт хәзер. Ничек әйтергә? Перемена. Орысча әйткәндә, элекке Рашид абый мына укыган чакта мәчеттә укытучылар булды, Рашид абый. Татарча укытканнар. Туниске татарча. Язырга, укырга, алфавитны. Без мына оныкларны ничек өйрәтергә, сөйләшергә генә өйрәтәбез. Әле аны да булдыра алмыйбыз. Укытучылар кирәк. Бүген Сарсаз авылы үзенең тамырын һәм кайда яшәгәнен яхшы аңлый. Татарстан белән дә элемтәдә тора, ләкин кире республикага кайту ягына карамый. Беренчедән, Ирак туганнар белән якын элемтә инде юк, икенчедән, Себердә татарлыкны саклап калырга кирәк ди алар. Айза Шаймарданов, татарлар, Кузбасс.